Не выходите на улицу без острой необходимости. Выходя из дома, используйте защитные маски и перчатки. Любой из нас может быть носителем инфекции, даже не зная об этом. Әнә шулай радио хәбәр аша нурлатыларны сәбәпсез урамга чыкмаска саклану чаралары турында кисәтәләр. Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре гражданнарны туктатып, документ сорап кына калмый, өйдә утыруның мөһимлеген дә аңлата. Иртәнге сәгать 9 шәһәрнең үзәк урамында халык бик күренми, чыкканнарының да сәбәпләре төрле. Мен СМС пропуск алдым. Әнкәйем янына барам укол ясарга. Да, у меня есть пропуск по СМС, который на 2 часа. Да, мне нужно был военкомат. У меня буквально 40 минут осталось, извините. Надо вернуться. Один раз в день выхожу максимум. Гражданнарның кулларында я эш урыннарыннан белешмә, я булмаса СМС пропуск. Арада өлкән яшьтәгеләр дә очрый. Birinci çıkıyorum, min çıktım Türk kommunalni tülerge. Şu min bir koy var min büyüten. Машиналарны да туктатып тикшерәләр. Шәһәрне чыгуга Кырмыш бөҗрасында беренче пост урнашкан. Я на работе, у меня справка с работы есть, данные все есть. У нас, говорят, нет случая заболевания, а не дай бог. По поликлинике едем, по направлению с Филпановского участка у нас. Нурлат районы эчке эшләр бүлеге өлкән участок уполномоченные полиция майоры Рәсим Мөхәммәтгалиев белдергәнчә, көненә 60-70 машина, 100дән артык пассажирны тикшерәләр. Әлегә куйган таләпләрне бозучылар булмаган. Рейд барышында да андыйлар ачыкланмады. Битләрендә маска, кулларында я белешмә, я булмаса СМС аша алынган рөхсәт. В целях соблюдения гражданами Үз изоляцияле вакытында режимны төгәл үтәү максатында полиция хезмәткәрләре тарафыннан хукук бозучыларга карата профилактик чаралар үткәрелә. Бүгенге көнгә 12 граждан ачыкланды һәм аларга карата беркетмәләр төзелде. Административ штрафлар салынды. Шәһәр эчендә рейд үткәргәндә дә һәм әлеге поста машиналарны тикшергән вакытта да шунысы ачыкланды. Нурлатлыларның күбесе СМС пропусктан файдалана. Аларны хәзерге вакытта алу Татарстанда таләпләр катгыйланды. Сез атнага 2 тапкыр дачага яки бакча кишәрлегенә бара аласыз, һәм шулай ук атнага 1 тапкыр мәетне җирләүдә катнаша аласыз, һәм шулай ук айга 1 тапкыр суд утырышларында, һәм инде паспортны алмаштырырга бара аласыз. Әлеге исемлеккә күп функцияле үзәкләргә бару һәм шулай пенсия фондына бару да керә. Урамда йөрергә рөхсәт алу өчен СМСны 2590 номерына җибәрергә кирәк. Өлкәннәргә волонтерлар ярдәм итә ала. 29209 номерына кайнар линиягә шалтыратырга кирәк. Өйдә торыйк, үзебезне һәм якыннарыбызны саклыйк.